Исәнмесез минем нәни дусларым. Менә инде тиздән яңа ел да җитә. Шул хөрмәткә сезгә бүләк итеп яңа ел әкиятен күчтәнәчкә алып килдем. Шаян ТВ каналын яратучы һәрбер кешегә булыр әлеге бүләгем. Борын заманда бер зур шәһәрдә бер кечкенә малай белән кыз яшәгән. Бу ике бала шундый дус булганнар, туганнардан да якынрак дус булганнар, һәм алар бер-берсенә кунакка тәрәзә аша гына йөргәннәр. Берсенең исеме Кай, икенчесенеке Герда булган. Инде урамда аппамак, ябалак кар яуганда, әбиләре аларга әкият сөйләгән. Бу кар бөртекләрен кар патша бикәсе ак бал кортларым дип йөрткән. Әнә, күрәсезме? Ак бал кортлары оча. Әби, аларның патша бикәсе бармы? Әйе, чыннан да бар. Кар бөртекләре аны әйләндереп ала. Шуңа күрә кар патша бикәсе күренми. Ул бик еш шәһәр буйлап очып йөри. Һәм тәрәзәләрдән карый. Күрдек. Әнә ул. Син күрдеңме? Әйе, күрдем. Кар патша бикәсе монда керә аламы? Кіріп кенә карасын. Мин аны тотам да җылы мишкә утыртам. Эриде бетә. Шул кичне Кай йокларга ятыр алдыннан тәрәзәдән урамга карый. Ә урамда кар бөртекләре оча икән. Бер вакыт шул яуган кар бөртекләреннән берсе үсә башлый. Өстенә меңерлеген башка кар бөртекләреннән күлмәк киде. Гаҗәеп чибәр бер хатын-кызга әйләнә. Үзләре ялтырыйлар, ләкин аларда бернинди җылылык та, нур да булмый. Һәм ул аппак боздан ясалган бер сынны хәтерләтә. Шуннан Кай куркып тиз генә урынына барып ята. Менә кояш чыкты, таң атты, икенче көн җитте. Тиздән инде яз киләсе булганга, көн бераз җылырак иде. Яз килүгә бит түбәдән тамчылар тама башлар, карлагаччылар чыркылдаша башлар дип сөенеп, Кай белән Герда рәсемле китап карый башладылар. Минем йөрәгем шәмшиде, һәм күземә нидер керде. Анда бер нәрсә дә юк. Чыккандыр. Әмма чыкмаган иде шул. Чыннан да аның күзенә көзге кыйпылчык эләккән иде. Һәм бу кыйпылчык бөтен матурлыкны ямсыз итеп, яхшылыкны начар итеп күрсәтә иде. Ә кешедә булган начарлык тагы да артып, явызлык булып күренә иде. Һәм тиздән Кайның йөрәге дә
Біз қипылшығына әуірлерге тиіш иде. Йөрәге ауыртудан тоқтаса да, көзінен қипылшық шықмаған иде. Ник елыйсың син, Герда? Син шундый ямсыз, фу! Нинди кәкре шәшәк, ха-ха-ха! Нинди ямсыз гүл шәшәкләр! Кай, нишлисең син? Һәм Кай үзен бик тәртипсез тота башлый. Герда аңа укырга дип шундый матур китаплар алып килсә дә аларны укымый. Бу бәбиләр өчен дип кире этәреп куя. Әбинең дә әкиятләрен тыңламый. Үчекләшергә өйрәнә, күршеләрне мыскыл итә. Һәм бер сәер гадәте барлыкка килә. Ул лупа зурайткыч пыяла аша бик озак кар бөртекләрен карап утырырга өйрәнә. Бу шәшәкләр шин шәшәкләрдән матуррак. Көннәрдән бер көнне Кай малайлар белән шугалакта уйнаганда, тик томалдан каяндыр зур ак чаналар пәйда була. Анда зур ак толып кигән бер зур кеше утыра. Кай тиз генә җигереп үзенең чанасын әлеге зур чанага бәйләү була. Чана юкка чыга. Тукта, җибәр мине! Шулай итеп Кай юкка чыга. Аны каян эзләп карамыйлар, ләкин таба алмыйлар. Кыш үтеп, яз җитә. Герда Кай бүтән кайтмас инде дип кайгыга төшә. Ышанмыйм ди моңа кояш нуры. Юк, Кай бер вакытта да кире әйләнеп кайтмаячак дип кайгыруын дәвам итә Герда. Ышанмыйбыз дип җавап бирәләр аңа акчарлаклар. Мин Кайны бер кайчанда күрә алмаячакмын инде дип кайгыра Герда. Юк, моның булуы мөмкин түгел, ышанмыйбыз дип җавап бирә карлыгачлар. Шул сүзләрдән соң Гердада да өмет чаткылары кабына, һәм ул да Кайның кайтачагына ышана башлый. Шулай итеп, Герда Кайны эзләргә җыена башлый. Ул әбисе белән саубуллашып, Кай артыннан кимәгә утырып, елгада йөзеп китә. Герда кимә белән елгада бик озак йөзгәннән соң, арып хәл алырга дип ярга чыга. Шул вакыт ярда моның каршысына бер хатын килеп чыга. Ох, бичара кыз, кайдан киләсең син? Ничек болай озак син бер үзең шушы кимәдә йөзә алдың дип сорый. Син минем үз кызым бит, кадерлем, кил әле монда дип, әлеге хатын Герданы кочаклап ала. И балакаем, чәчләрең дә тузыгып беткән, беркем дә тарамаган ахрысы дип, әлеге хатын тарак чыгара да Герданың чәчләрен тарый башлый. Чәч тараган саен Герда Кай турында оныта бара икән. Шулай итеп Герда әлеге хатында яшәргә кала. Ул анда бик озак яши, әлеге җәй үтеп кыш итә, кыштан соң кабат яз килә, һәм бакчада матур чәчәкләр уяналар. Кыз әлеге чәчәкләр белән сөйләшергә чыккач, Кай турында, аның туганыннан да якын дусты бар турында исенә төшерә, һәм ул аны эзләргә чыга. Аннан соң нәрсә булган дип уйлыйсызмы? Мин үзем дә белмим әле, шуңа күрә әйдәгез, иртәгә дә шушы вакытта Шаян ТВ каналын кабызыйк һәм әкиятнең дәвамын барыбыз да ишетербез.